Әбри Хабриев белән Гадел әңгәмә тапшыруын без дәвам итәбез. Нәйтәм юк. Мен айттым бит, ярыйма сүзім әйтәм, ахырдан әйтергә кирәк. Татарча сөйләш. Татарча сөйләш. Татарча сөйләш. Рус теле ул бай тел, ә безнең татар теле матур тел булса да сай. Әйтәсе фикерне, әйтәсе мәгълүматны җиткерәсе җаныңда, күңелеңдә булган фикерләрне җиткерү өчен ул менә дигән тел. Мине ахмак диючеләр, үзен сай диючеләр үзләре үк маңкырт. Ачы дөреслекне җиткерәсең икән, ачы дөреслекне әйтәсең икән, син дөньяның иң шакшы кешесенә әйләнеп каласың. Кара кабахат икән бу, кара ятсыз икән бу. Булай мондый маңкырт буламыни? Интеллектуаль юмор кертәсе килә. 59 тиен бер биткоин дип, 59 тиен дип. Бездә нифига. Достар, барыгызга да хәерле көннәр. Әбри Хабриев белән Гадел әңгәмә тапшыруын без дәвам итәбез. Гаилә турында зирәк сөйләшә башлаган идек. Күп кенә ирләр гаиләсендәге истәлекле вакыйгаларны хәтерләми. Ул булсын теге танышу көне хатыны белән 6 март 2005 ел. Син мондый белергә игътибарлы димәкме? Бөтенсен истә калдырып барасың. Бөтенсендә булмаса да, күбәй бер теге мөһим даталар истә. 2005 елның 6 марты. Бу танышу көне. Танышу көне. Туй көне 2007 елның 7 июле, 3 семерки, 3 июле. Аны гомердә дә оныта алмыйсың. Моны үзең истә калдырасың, син инде хатының әйтеп торам менә, истә калдыр. Юк, минем үземнең истә. Мәк игътибарлы син бу яктан, Ул бит кичкенә генә әйбер, датаны истә калдыр. Истә калдыра алмыйм икән. Минем менә Instagramда бәлкем күргәнең бардыр, бәлкем карыйсың директ торансың. Мин белгән кешеләремне, дусларны туган көннәре белән Instagramда историяләрдә катлап барам. Кай вакыт соңга да калам, эш күп булу сәбәпле, өлгереп бит алмыйм, онытып та җибәрәм. Һәм календарга минем һәрберсенең туган көннәре язылган. Ел сайын шул вакытта ул чыгып бара. Напоминание. Моны катларга кирәк. Мен аларны берәм мотор итеп катлап барам. Кичкенә генә әйбер, ләкин кешегә рәхәт. Кешегә күрергә рәхәт. Гаиләдә дә шулай ук. Әнисе бәйрәм белән дип килеп инсән ул инде бәйрәм. Мен шуны икенче мөнәсәбәт инде бит. Кай вакыт үзе дә әйтә, бүген инде көн икәнлеген беләсеңме? Блин, мен әйтәм, нәрсәне оныттым икән инде. Кай вакыт куркып куясың, нинди бәйрәм нәрсә икән? Юк, мен әйтәм, хәтерләмим. Шулай. Мен әйтәм, менә мөһим әйбер дип торам тагын. Бер нәрсә искә төшерергә әйткән булган инде. Булай үзебезнең гаиләбезнең мөһимдатлар әлбәттә истә. Гөлчәчәктә юмор хисе бармы? Сирәк булган. Синдә кебек түгел димәк. Юк. Ул күбрәк җитдирәк кеше. Бараның шырагына карап әйткәнемчә. Алга тиң мәшә шикелле килергә мөмкин дип. Кати тормыш инде. Синең юмор хисең ошыймы аңа? Минем идея бик алай теге бурсы әйтмешли особо шаярган да юк. Алай теге мәзәкләр сөйләп, әйдә көлдерим әле сезне ниндидер бер гамәлләр кылып, алай тиереп йөргәнем юк. Ул теге сәхнәдәге әйберләрне, концертларны карап барамсың? Карап бара, анализын биреп бара, менә бу җир ошамый, монда булай тәле, монда булай дип әйтсәң дөресрәк булыр. Ул үзенең төзәтмәләрен, тәнкыйть өлешен һәр даим кертеп бара. Менә балалар турында әйтеп киттек бит инде, аларның синең юлдан баруларын теләр идең, артист булуын. Беләсеңме, кызны Камилә безне мәктәпкә укырга кергәндә без музыка мәктәбенә бирдек, шул мәктәптәге музыка мәктәбенә флейтага өйрәнде. Хәзер инде флейтасы бик теләгенә, күңеленә ятмый. Хәзер гитараны үзлегеннән өйрәнә башлады. Табып бирегез миңа зинһар өчен гитара укытучысы дип бездән сорап, гитара укытучысы табып, гитарда уйнарга өйрәнде, укулеледә уйнарга өйрәнде. Булай малайны Дамир әлегә музыка мәктәбенә йөри, фортепианога йөри. Тик бик өйрәнергә теләге көчле түгел. Кулага әйбәт ишетә, ноталарны дөрес ишетә, интонациясе әйбәт, теге тайып булмый, кулагына аю басмаган, тик менә теләге юк. Һәм уйлап торын, бары элегрәк шушы сәнгать юлынан китсеннәр. Хәзер аның кадәр көчле түгел.
Бу теләк иң мөһиме үзләренә нинди һөнәр ошый, кайсы юлдан китәсләре килә, шуннан барсыннар. Дамирга күбрәк техника ошый, технологияләр. Миндә миңа да үземә дә ошый. Ана ул күбрәк лего конструкторларыннан кай вакыт әлләр инде механизмнар ясап ата, мин шаккатасың, ничек була? Каян карадың? Менә YouTube'тан карадым да ясадым. Туктата да кара ясый, туктата да ясый, туктата да ясый, җыяу детальләрдә. Кызы Камилә мәктәпкә укырга кергәнче сәнгать мәктәбенә йөргән иде, 1-2 ел. 5-6 яшьләр вакытында, аннан соң туктатылды. Менә инде 5-нче сыйныфта укыйбыз. Әти миңа майлы буяулар алып бирәл диде. Майлы буяулар алып бирдем, теге тюбик белән сытып чыгара, масляная краска. Пумалаларын алып бирдем. Кертеп куйдым да, мен итәм ясарсың. Оныттым инде мен. 1 ел элек, ярты ел элек микән, 1 ел элек микән бүләк ителде инде аңа. Алып бирдем инде. Ясаганың да юк мәйтәм булар белән, кулланганың да юк. Бу көннәрдә не китерде миңа кичкенә генә ватман кисәгенә ясалган күз, кеше күзе. Төсле. Тагын белән төсле итеп ясаган. Менә шушы өлеш инде. Менә борынның бу кырые, битнең бу өлеше, кашлар ниләренә шушында күзне ясаган инде. Шаккаттым, әйтәм, без бер сәнгать мәктәбенә дә йөрмибез. Әйтәм, ничек ясадым? TikTok'тан карадым да ясадым. Әйтәм, ярый, TikTok'ның файдасы бар икән әле. Әйтәм, җыентыгы тәкмәселәр карап утырмыйсыз, әйтәм, 3-4 көннән соң китереп бирде кышкы урман рәсеме. Шулай ук теге масло белән, майлы буяу белән ясаган кышкы урман зәңгәр соцларда ана матурлыгы сокландым. Тагын бер атнан соң тагын бер көзге парк, яңгыр ява, багана, ут янып тора, утып менә ничек теге янган шикелле ясаган. Үзлегеннән өйрәнеп, YouTube'тан карап, TikTok'тан карап, шушы дәресләрне карап, үзе ясап, үзе өйрәнеп утыра. Аның менә күбрәк Камиләнең күбрәк инде дизайн. Дизайн, сәнгатьнең шушы юнәлеше, рәсем ясау, проектлаштыру, кул эшләре белән шөгыльләнү, аның үзлегендә дизайнер буласы килә. Камашау мин каршы килмим, әйткәнемчә, үзләренең күңелләренә нинди эш ошый, шундый эш белән шөгыльләнергә ясын, чөнки яратмаган эшеңдә эшләгәнче, яраткан эшең белән шөгыльләнү күпкә әйбәтрәк, һәм ул күпкә отышлырак та. Ул сиңа барыбер кайчан да булса кремен дә китерәчәк, бәхетле дә итәчәк сине. Бер интервьюңда үзеңне вакшыл дигәнсең. Вакшыл мин. Бу нәрсәдә чагыла? Бу төгәллектә. Кай вакыт Photoshop'та, мәсәлән, бер нәрсә эшләп ятам икән, арткы фонны алып атыра кирәк ди фотография дәйме. Мин җентекләп чәчкырлар алып атыра мине. Хаты киләде. Инде вакланмай шуны кырын кирәк дип, таяк матур булсын. Шуны тәсин тәнәшәйт. Төгәллекне яратам мин. Күбрәк перфекционизм белән бәйле вакшыллык инде бу. Гаиләдә сизеләме ул тәрбиядә, балалар белән? Сизелә. Телгә каратам мин бикни балаларга. Әлбәттә, күбесенчә русчарак сөйләшәләр. Чөнки мәктәптә рус мөхите, YouTube'та балалар өчен рус мөхите күбрәк. Телевидениедә Шаянтова менә безнең кайчан гына барлыкка килде, соң барлыкка килде ул. Күбесенчә аларның мөхите хәзер русча мөхиттә үсәләр алар. Шуңа күрә бу мөхиттә үзләрен теге балык шикелле хис итмәс өчен бераз гына йәтмәдә салым алам. Әйтәмәйдә үзәл татар диңгезенә. Татарча сөйләшеп алыгыз әле дип. Рус мөхитендә була торып, гаиләдә генә татарча аралашу булса, телне белеп буламы? Була. Буламы? Була. Менә минем шикелле тагып торсаң, татарча сөйләшегез. Нинди сүз аңламадым, нәрсә дип әйттең? Килеп сорый мәсәлән миннән малай. Мәктәп балаларның хәзер калькалы тәрҗемә. Можно я возьму вот эту вещь? Ярыймы мин бу әйберне ал? Ярыймы алам мин бу әйберне? Менә калькулап тәрҗемә итәләр. Татар телендә җөмлә төзелешен әле аңлап бетермиләр. Әйтәм алай дип тәрҗемә ителми бит. Алай дип сорамыйлар, ничек сорыйлар? Ярыймы мин моны алам? Әйтәм юк. Мин әйттем бит, ярыймы сүзем әйтәм, ахырдан әйтергә кирәк. Фигыль, хәбәр ахырда булырга тиеш. Әтәй, бу әйберне алсам ярыймы дигән идеал дәрәҗәдәге җөмләгә барып җиткәнче ул бер унлап вариантны әйтеп бирә миңа. Менә алсам ярыймы дигән. Менә шушы вариант, төгәл вариантны ишеткәч кенә мин аңа ул әйберне бирәм. Менә өйдә әти, әни татарча сөйләшсәләр,
татар телендәге җырлар тыңласалар, шулай ук татар мөхите белән бәйле тапшырулар күзәтеп барсалар әйбәт, балалар аны барыбер күреп үсәчәк, барыбер калачак. Һәм әлбәттә инде хәзерге заман шаукымы белән, хәзерге вазгыять белән, телебез тирәсендә булган вазгыять белән һәр вакыт тақып торырга кирәк. Татарча сөйләш, татарча сөйләш, татарча сөйләш. Нәкъ киләсе сорау да моңа бәйле. Бу сорауны инде биргәннәрдер сиңа, шулай күп тапкыр, ләкин мин бирми кала алмыйм. Интертатка әңгәмәдә син рус эстрадасында игра слов дигән күренеш бар. Бу инде цитата. Рус теле ул бай тел, ә безнең татар теле матур тел булса да сай. Филология белгечләре сүгәр инде, мәсәхнәдә эшләгән кеше буларак әйтәм, безнең телебез сай, рус телендә мәхәббәт аңлатуның да йөзләгән төре бар. Ә бездә нәрсә дип әйткән булганың? Һәм менә филология белгечләре инде сүгәр дигәнең инанда анда мине надан дип тә әйттеләр, анда мине маңкырт дип тә әйттеләр, анда мәгънәсез үзең сай, бу кеше сәхнәдә эшләргә тиеш түгел. Кыскасы, мин дөньяның иң шакшы кешесенә әйләнеп калдым. Нәрсә әйтергә теләдең? Мин нәрсә әйтергә теләдем? Бу фикер тел, гомуми тел турында түгел, бу игра слов терминын тудыру турындагы сайлык турында бара. Менә постоянно дарю жене средства ухода. Нәрсә күз алладың? Мына инде косметика әйберләре, берәр инде бит юллар, нәрсә күз алладың? Постоянно дарю жене средства ухода. Она все не уходит и не уходит. Менә игра слов. Ә бездә бу алымны тудыру бик кыен. Үтә дә кыен. Буланы тудырып, тик сирәк очракларда, очрагына карап, нинә карап. Һәм менә татар телендә яңа сүзлекләр белән безнең барысы менә быел чыгарга тиеш иде, 4 томлык чыкты микән белмим. Үзебезнең радиостанциягә дә алыйк әле диде мин редакторга, сүзлекләрне яңадан белешербез диде. 86 мең сүз була диделәр. Менә әңгәмәдән соң да әйтә 86 мең сүз. Рус телендә 250 меңнән артык сүз. Әйтерләр, рус телендәге бик күп сүзләр алынган сүзләр бит алар. Чит телләрдә. Молодец. Алган бит уланы. Алган, үзләштергән, үзенең теленә керткән, көнкүрешендә тудырган, булдырган, һәм ул телдә үзгәртүләргә дучар булсын ул сүз, тик ул телгә кергән, нишләп безнең татар кертмәгән? Менә 250 мең сүз белән фикерне ничек җиткереп була да, 86 мең сүз белән ничек җиткереп була фикерне. Һәм менә бу игра слов сүз уйнавы алымын тудырганда үтә дә зур кыенлыклар китерә. Ә ул юмор өлкәсендә бик актуаль әйбер. Сүз уйнавы. Мин телнең гомуми сайлыгы турында фикер йөртмәдем. Безнең телебез бик матур, безнең телебез матурлыгы буенча, яңгырашы буенча, ялгышмасам, дөньяда беренче бишлеккә керә. Үзенең яңгырашы буенча, матурлыгы буенча. Безнең тел үзенең билгеле бер очрагында бик бай тел. Ал әйтәсе фикерне, әйтәсе мәгълүматны җиткерәсе җаныңда, күңелеңдә булган фикерләрне җиткерү өчен ул менә дигән тел. Субханалла, безнең иң матур телләребезнең берсе. Тик тәрҗемә вакытында Журналистлар аңлый, без дә шулай тәрҗемә итеп торабыз. Тәрҗемә вакытында шуның кадәр кыенлыклар тудыра, беләсеңме? Сүз җитми, сүз юк. Щетка сүзе. Ничә еллар буе щетка сүзен щетка дип киләбез. Ул ярылып яткан рус сүзе. Щетка. Алар күп андыйлар. Нигә тәрҗемәсе юк аның? Заказ. Нигә тәрҗемәсе юк аның? Свежая рыба. Свежий балык. Свежий сүзенең тәрҗемәсе юк. Biz аны яңа гына китерелгән дип, яңа гына зып алынган, тегеләй икән, булай икән. Яңа гына китерелгән, это новые поступления. Вот шулай инде, Аның менә мине тәнкыйтьләгән, мин хәзер теге ничек дип әйтим, әйткән сүзләрем өчен курыкмыйм. Менә мине тәнкыйтьләгән кешеләр, мине наданга чыгарган кешеләр, мине маңкырт дигән кешеләр, мине ахмак диючеләр, үзең сай диючеләр, үзләре үк маңкырт. Үзләре үк надан, үзләре үк, чөнки алар тәрҗемә белән шөгыльләнеп карамаган кешеләр. Мультфильм тәрҗемә иткәндә без бер сериядә генә 5-6 очрак белән күрешәбез менә Аксуда, Әлфия белән, Әлфия Хадиева белән утырабыз. Рус телендә смешарикаларның гомумән алганда менә системасы аларда интеллектуаль юмор дип әйтергә, питерский юмор дип аталына. Питерский говор, питерский вообще стиль общения. Менә шушы стильне саклап, шушы алымны саклап, татарчага тәрҗемә итәргә кирәк. Синең рус телендә әйтелгән фразаң 2 секунд бара. Һәм шушы 2 секунд эчендә
Ул әйтә 3 сүз. Һәм шушы 3 сүз белән фикерне җиткерә. Татарчага тәрҗемә итә башлыйбыз 6-7 сүз. 2 секундка сыймый. Безне аңлатып була. Мәсәлән, моны эшли торган җайланма. Ул рус сүзендә бер сүз. Тегендә күтәрә торган әсбаб әйткәндә корылма. Моны эшли торган бу әйбер, моны эшли торган теге нәрсә. Менә 3 сүз белән аңлата торган әйберләр бар, аңлатып була. Тик бер сүз белән аңлата торганнары юк. Менә бу безнең үзенә күрә кичкенә генә бер проблемабыз. Тәрҗемә иткән вакытта шуның кадәр күп проблема белән, шушы кадәр кыенлыклар белән очрашабыз без. Тегеләй итеп тә карыйбыз. Юк, бармый. Булай итеп тәрҗемә итеп карыйбыз, юк, бармый. Сүзлекләр актарабыз, тегеңә шалтыратабыз, моңа шалтыратабыз. Фән эшлекләренә элемтә керәбез. Безнең бәлки теге сбухты барак дип булай гына күктән алып кына язып утыра. Безнең галимнәр тәрҗемәне галимнәр карап чыга, галимнәр тикшерә. Галимнәрдән соң тагын эзләнәбез. Техник сүзлекләрне карыйбыз. Техник сүзлек ул бездә гомумән алганда юк. Татар теленең техник терминологиясе юк. Неме? Бар ул. Шыгарганнар китап, бердән-бер экземпляр Әлфиядә бар, һәм тагын авторларында бардыр. Мен авторларын төгәл хәтерләмим. Техник терминология, шулык бураулар, дрелләр, шуруповертлар, подшипниклар, токарный станоклар, коленчатый валлар, гомумән техника белән бәйле, запас частьләр һәм башкалар белән бәйле, шул кронштейн дигәннәре тегесе, монсы барашкалар, аларның бездә татар теленә тәрҗемә ителгән зур сүзлеге бар икән. Тик ул 10 экземпляр чыгарылган булган. Презентация вакытына авторлар чыгарганнар 10 экземплярны, дәүләт шуны бастырмаган. Менә мин гаеплеме? Әлеге сүзләрнең булмавына. Мин гаепле түгел. Авторлар эшләгән, нигә дәүләт бастырмаган? Нигә ул китаплар юк китапханәләрдә? Нигә ул китаплар юк радиода, телевидениедә? Нигә аны массага чыгармыйлар? Нигә аны чыгарыр өчен акча түләргә кирәк? Ачы дөреслекне җиткерәсең икән, ачы дөреслекне әйтәсең икән, син дөньяның иң шакшы кешесенә әйләнеп каласың. Һәм менә мин шул кешеләр рәтендә калдым да. Мин үз сүзләрем өчен җавап тотачакмын. Мин бер кеше алдында да теге ялагайланасым да килми. Мин үз сүзләрем өчен җавап бирәчәкмен. Мине хит шунда дөньяның иң начар кешесе итеп калдырсыннар, миңа барыбер. Тик мин үз фикеремдә калачакмын. Билгеле бер тәрҗемә вакытында, билгеле бер гамәлләр вакытында менә безнең телебезнең сайлыгы сизелә. Бездә сүз җитми. Кызганыч бу әйбер. Кая Гаязис Хакыйлар тел. Безнең борынгы сүзләребез күп диючеләр булыр. Нигә алайса Гаязис Хакый заманында кулланган сүзләр хәзер юк? Нигә ул сүзләрне җәелдермәгәннәр, алга сөрмәгәннәр соң? Мин гаеплеме моңа? Мин гаепле түгел. Мин мине гаепләүче маңкортлар янәшәсендә мин әле тел өчен күбрәк әйбер эшлим. Мин телен яратмаган, телен мыскыл иткән кеше шигырьләр яза алыр иде микән? Юк. Татарча мультфильмнар тавышландыруда катнашалар иде микән? Юк. Анда сиңа китап укырга хәтта киңәштерүчеләр булган. Китап укырсың, әдәбият укыйм мин. Мин татар сүзләре буенча көндәлек ниндидер бер яңа мәгълүмат белеп барам. Бу мультфильмнар тавышландырганда инде ничә сүзлекләрне актардык, ничә чыганаклардан казак тәрҗемәләрен, казак сүзлекләреннән эзлибез. Үзбәк сүзлекләрен актарып бетердек. Мине теге дураклыктан, наданлыкта гаепләмәсеннәр. Теге урыс әйтмешә, не позволю. Башта минем шикелле эшләп карасыннар. Минем шикелле хезмәт куеп карасыннар. Әйтәмче, ул мультфильм тәрҗемә иткәндә без бик күп кыенлыклар, бик күп авырлыклар белән очраштык. Һәм нәкъ менә шушы тәрҗемә өлкәсендә. Аны эшләп карамаган кеше белми, эшләп карамаган кеше гаепләргә генә булдыра. Минем сүзем шул. Мин үз телемне яратам, мин үз телемне хөрмәт итәм. Эстрадада эшләүчеләр арасында минем шикелле туган телен хөрмәт итүче кеше бармы икән әле дип әйтергә монда. Мин сәхнәдә татарча җырлап, татарча сөйләп, сәхнә артына чыгып русча быкылдап йөрмим. Мин сәхнә артында да татарча сөйләшәм, сәхнә алдында да татарча сөйләшәм. Монда әле журналистлар да килеп керде. Журналистлар да зря гаепле кебек булып калды. Чөнки менә бу татар теле сой дигән сүз бит инде аңладык. Бу как раз таки шушы сәхнә телендә сүз уйнату турында сүз барган әйме? Сәхнә теле түгел, эстрадада сүз уйнату. Гомумән әйткән сүз түгел икән аңлашылды. Ләкин шундый җиткерү булганмы инде журналистлар ягыннан белмим. Интертатның соңгы еллардагы постларын карап барганнан соң
Күзәтеп барганнан соң мин шунысын ачыкладым, интернет кызганычка каршы соңгы елларда сары прессага әверелеп бара. Нишләп алай куян чыга мондый фикер? Кешене кимсетә торган, кеше турында ялгыш фикер тудыра торган постлар чыгара башлады интернет. Instagram аккаунты. Мин теге гомуми сайты турында белмим, ләкин Instagram аккаунтларының баш исемнәре, дәлсәгә постларының баш исемнәре һәм контексттан әйберне алып, айырып алып, чыгарып куялар. Халык аны бер төсле кабул итә. Безнең халык укырга яратмый. Башын карый да китә инде. Башын карый да китә һәм синең турында фикер тудыра да, кара кабахат икән бу, кара ятсыз икән бу, болай мондый маңкырт буламыни. Менә күргәндә, укыганда инде ул аны бит, менә минем турында фикер чыгарган да, битте, мин аның өчен иң начар кеше. Ул минем белән сөйләшеп тә карамаган, аралашып та карамаган, ул минем нәрсә эшләгәннәремне дә белми, ул минем нәрсә белән шөгыльләнгәнемне дә белми, ул минем телгә карата мөнәсәбәтемнең нинди икәнлеген дә белми, тик ул менә шушы бер кечкенә генә шапкадан укый да, шуннан минем турымда фикер чыгара. Ләкин бит сары пресс бит алдау. Ул бит күзгә карап алдау, булмаган әбердә булды дип. Ә монда бит алар текстын җеп ичендә алдамаган, аларында тулы иттереп язган, матур итеп. Ләкин баш исемдә әйтелеп бетерелмәгән. Ләкин бу синең өчен дә файда. Кара пиармы? Любой пиар есть пиар диләр бит руслар. Мин яратмыйм алайбер. Мин кара пиарны гомумән үз итмим. Һәм безнең тамашачы кызганча каршы шушы кара пиарга эләгә башлады хәзер. Шушы кара пиар аркасында игътибарын бүлеп бирә башлады артистка. Уларның кызык кайт тагын бер җирдә ялгышмас микән, тагын бер җирдә хата җибәрмәс микән. Кара пиар алымы белән артистларның күбесе үзләре махсус шушы кара пиарны тудырып, үзләрен популярлаштыралар. Мин бу әйберне җинем сөйми. Һәм ул минутлык дип әйтергә кирәк. Кара пиар мизгеллек кенә ул. Бүген бар. Ул мизгеллектә ул дөрестә түгел. Нишләп эшең белән күрсәтмисең? Нишләп тамашачы кешенең эшен бәяләп аның дәрәҗәсен күтәрми? Нәрсәгә ул менә шушындый килде киттеле, каяндыр үзеп алынган фикерләрдән яки әңгәмәнең контекстыннан алып алынган, тартып алынган сүзләр нәтиҗәсендә генә ул кеше турында фикер чыгара. Бу ахмаклык. Менә бу журналистлар белән Бу журналистларның компетентсызлыгы. Аннан соң алар белән аралашасыңмы син гомумән? Шушы мәкаләне иткән теге постны чыгарган кешеләр белән бик әңгәмәне tutmazga tırışam yine. Привет, пока. İşlengen ken. Tıgı elbette yine ol kumülle tıgı tüyür kala. Eter tıgı renjimeyniler. Renju ol mahsus başkarılatırgan iş değil. Renju ol kumüllen ihtiyarsızdan varlıkka kele. Mesela misyon renjim diye aytalmayayım. Səhmiyan, rənciməyindirlər. Bütünləy, o rəncimə deyib indəşu, rəncimə deyib sırav, o dürüst yanğıram etirgan fikir. Kişi ixtiyarsızdan rənci. Ondan көңілində varaqqa kelə. Üpkələtdilər mi seni? Şu üpkələt arqasında kişkənə gənə... Ләкин biz әңгәмә başındarak ettik. Bütün әйберне кешегә сылтап калдырабыз, кеше гаепле дип. Монда журналистлар гаепле булып калды. Билгеле bir проблемаларың тормышыңда, кыйынлыкларның барлыкка килүендә кемнедер гаепләргә ярамый. Мәсәлән, мин әйтәм икән. Монда беләсезме, монда мин дә гаепле. Аңарга кирәк икән. Ышанып килдем. Булар моны контекстыннан айырып алмыйча, мәкаләсен генә чыгарырлар дип, яки башка исем астында, матур исем астында чыгарырлар. Мин үзем ышанып матур исем килдем. кемгә кирәк соң бу? Менә кызганча каршы шул. Бу халыкның ихтыяҗы. Халыкның ихтыяҗы, халыкка хәзер кирәк пишрак, халыкка кирәк бузыклык. Бөтенесенә дә түгел. Бар әлбәттә матурлык артыннан күзәтүчеләр, матурлык нәрсә икәнен аңлаучылар бар, ансы сөендерә. Һәм әлеге тамашачылар елдан-ел әкренләп үсә, арта бара, монысы сөендерә. Тик яртысы шулар. Анда карикатураларга хәтлек чыкты бу. Шаяннар ясадылар инде теге. Мине тобыктан басуда басып торып. Монда күрсәтеп алыйм дигән. Татар теле сайты күрсәтеп алам без хәзер. Менә үпкәлисең монда әйберләр. Ошып чыкты ул вакытта. Бик каты кыздым. Юристлар белән дә сөйләштем, хәтта мен әйтәм, әгәр тагын алга таба чыгара башласам, мен әйтәм, судка барабыз. Ярый, укып чыкты, карап чыкты. Хәбәр итерсең диде инде, минем якын дустым бар, юрист дустым.
Аның белән сөйләшү дәрәҗәсенә инде судка барырга әзер дәрәҗәгә җиткән идем. Аннан соң тормыш иптәшем тынычлан, нәрсәгә кырыласың, нәрсәгә әйтәсең сондай. Ну, bir-iki şattan düz de indi. Unuturlar diye. Ondan sonra яңасы марқа кетірілер дей. В общем, біз нұқта қоябыз. Әбри Хабриев тіліні сай деп айтмады. Әйтті, ләкин башқа контекстта. Дұрыс аңларға керек бұл шырақта. Тілінің сайлылығын ғымуми тіл сайлылығы деп қабыл итірге ярамай. Бұл сөз ойнауы алымын тудырғандағы тіл сайлылығы. Сол бір болды. Әбри Хабриев тіл сағында керісінше біздің? Менің шекілі тілге зор иқтибар беруші сәнғатта ішлеуші кішілер бик сирек бармақ білен ғана санарлық. Һәм шул сені маңқұрт деген кішілер өздері маңқұрт болып қалды. Мұнысы үшін айта алмайым. Шуай дейдім. Менә мине тәнкыйтьләгән кешеләр, мине наданга чыгарган кешеләр, мине маңкырт дигән кешеләр, мине ахмак диючеләр, үзен сай диючеләр, үзләре үк маңкырт. Шулай дидем. Тик беләсезме, ул кешеләрдә кызган баштан әйтергә мөмкиннәр бу сүзләрне. Тик тел буенча мин менә булай әйтергә кирәк, менә булай әйтергә кирәк, телне саклар өчен менә моны эшләргә кирәк, тегене эшләргә кирәк дип кычкырып йөрмим. Мин тотам да эшлим. Һәм миңа бу эштә Аксу студиясе ярдәм итә, миңа бу эштә Татар радиосы ярдәм итә, миңа бу эштә шигырьләрем ярдәм итә, күңелемнән чыккан шигырьләрем. Әле минем Алла бирсә зур хыялым, минем бу эшне дә җиренә җиткереп ахырына кадәр башкарып чыгарга өметләнәм, ниятлим. Аллаһы бирсә, минем роман язасым килә. Мин аны яза башладым. Минем бераз гына фантастик эштәлектәге роман иҗат итәсе килә, инде сюжет линиясе минем башымда бар. Аның бер башындагы эпилог өлешен, инде кичкенә генә бер өлешен мин Инстаграмга да куйган идем, тамам язылучыларга бик ошады. Лентадан кирип эзли аласыз. Бу кайчан чыгыр дип якынча карасам. Булай тиз генә әйтәм, роман языр өчен гомумән алганда бөтен дөньяны онытып, урманга барып яшәргә кирәк. Андый мөмкинлек миндә булырмы, юкмы, анысы белмим. Тик гомеремнең соңгы көненә кадәр әлеге китапны, әлеге романны чыгарырга иде инде. Беләсезме, менә минем яшәү принцибы ничек? Үземә ошаган әйберне тутып эшләп каларга, эшләп карарга һәм аның бер нәтиҗәле җимешен күрсәтергә. Шигырьләр буенча, шулай бер минем 365 шигырь язасым да, шуның белән туктыйсым килә. Минем әлегә шигырьләрнең кар күп түгел. Менә максатым шундый. 365 шигырь bir көнгә бер шигырь дигәнне белән, шуның белән туктыйм. Романның исеме 365 төш. Билдән түбән юмор турында. Моннан берничә ел элек Габдулла Тукайның Шүрәлесен оятсызларча укып интернетка киттеләр бит инде. Особенно халыкны шүрләткәндәй Шүрәле. Ул да һаман яшеренеп урманда ята икән. Ялгыз адәмнәрне күрсә, када каша икән. Анда бүтән кеше күп дип әйтте, бүтән кеше моны әбри укый диде. Я, мин бер катнашым юк. Шунда әйтә, бер катнашым да. Мин үземә дә язар синме бу диләр WhatsApp-тан җибәр. Юк, мин түгел бу. Әнчәмән тавыш Ну шулай үзгәрткәннәрдер инде, мин анысын түгел генә әйтә алмыйм. Анысын белмим. Кем укыганда белмисең? Каян белмим, мин авторлары кем язган нәрсә күз алдыма китерә алмыйм да. Уйлаганы юкмы, бәлки бу махсус синең тавыш белән укылгандыр. Бәлкидер. Мен аны кайчан чыкканын да белмим. Мен үземдә тыңлап караганым бар. Аны хәтта теге Түбән Камада куйганнар, әле паркта яңгырап утырган атналар буе, Түбән Кама паркында көннәр буе. Ул ялгыш куелды микән? 2 ел элекме соң, 3 ел элекме соң паркта куйды дип яңалыклар укыган идек бугай. Авторларын белмим, кемне саган белмим, махсус эшләнгәндерме, юктырмы, анысы да миңа билгесез. Теге белмичә гаепләп тә булмый, гаеп исемдә килми бер кешене дә. Эшләгәннәр инде. Тыңларга кызык. Bir яктан карасаң, менә билдән түбән дигәннән неме, кайсы телдә, кайсы милләттә ул әйбер юк. Бөтен милләттә дә бар. Яшерен генә булса да ул әйберләрне эшлиләр, чыгаралар. Яшерен генә булса да ул халык авыз иҗаты буларак WhatsApp-тан WhatsApp-ка, теге бер номердан икенче номерга, бер икенче икенче номерга шапыр-шапыр кына йөри. Бу үзенә күрә халыкның үзенең бушану чарасы микән инде. Менә бу Шүрәлегә ничек карашың син? Ну, ясаганнар. Бик уятсыз, конечно. Но аның рифмасы шәп.
Рифмасын шап, автор әйбәт язган, кем язгандар анысы бик. Заманында яхшымаса, менә андый иштәлектәге шигырьләрне Шамский яза дигән сүзләр ишеткәнем бар. Шамский шундый шигырьләр язгалаган дигән. Аны кадәрме юктырмы билгесез, ул авыр туфрагы җиңел булсын, урыны мактап булсын. Ул бик күп кенә популяр җырларның шигырь авторы бит инде. Әйткәнемчә, мин бу әйберләргә нейтраль карыйм. Тыңлап чыгасың, ха-ха, көлеп аласың да, ярар ясаганда, телевидениедә күрсәтмәгәннәр бит аны. Радиога чыгармаганнар бит аны. Ул бит нидер бер интернет масса күләм мәгълүмат чаралары, рәсми масса күләм мәгълүмат чараларының битләрендә урнашмаган, аны рәсми сайтлардан, дәүләт сайтларыннан тыңлап булмый. Ләкин аны балалар тыңлый, ул YouTube'та ачык доступта. Ачык доступта анысы өчен инде менә кеше теге үзе билгеле бер инстанцияләр, Роскомнадзор монда карап утырырга тиеш түгел, Роскомнадзор бирергә тиеш, YouTube'ка гариза алып атыгыз. Димәк, син түгел инде бу. Син түгел. Юк. Юк, мин башка катнашмый ул әйбер. Без инде бүген чиктер сәясәткә зирәк кирип талдык. Кирәк. Канагатмы? Сәясәттәнме? Юк. Нәрсә? Кайсы бер җирендә канагат, кайсыдыр бер җирендә юк. Әйе, республикабыз алга бара. Республика сәясәтен алыйк. Республикабыз алга бара, матураят төзекләндерәләр, камилләштерәләр, юллар салына, теге әйтерсең, шын мәгънәсендә цивилизацияле Авропа илендә яши диярсең. Тик шундый урыннары бар, анда әле дә урта гасырлар сакланган. Андый җирләрдә бар. Билгеле бер сәяси юнәлешләрдә, билгеле бер категория гражданнар өчен каралган дәүләтнең мөнәсәбәтенә һәм тагын бик күп кенә шундый вакытия кыйпылчыклардан җыела торган билгеле бер күренешләргә кайвакыт исең акылың китә ачулар килә. Җитешсезлекләр гаять күп. Менә карагыз инде. Минималь хезмәт хакы. Нәрсә инде ул мират 13 меңдә күпме булды. Менә эш таба алмаган. Бит үзенең квалификациясе. Пенсионер корзинасы дип. Пенсионер корзинасы, яшәү минимумы. Нәрсә бу? Безнең илебездә күпме байлык чыга. Безнең илебездә күпме файдалы казылмалар эшкәртелә, җитештерелә. Безнең ил халкы көнен көнгә ялгап, тиенен тиенгә ялгап, ничектер тырыша, тырмаша, яши. Аннан соң бу ягы да бар инде, конечно, менә безнең халыкка теге хәерчегә ямаулык, якты чырай күрсәтсәң, ямаулык сорый дип әйтә бит татар халкы. Татар халык мәкале бар. Безнең илебездә шундый бер бар. Кешегә күпме яхшылык эшләгән саен, ул синнән күбрәк сорый башлый. Күбрәк сорый башлый. Бәлкем шушы әйберне аңлап микән әйбит, шушы әйтем нигезендә бераз гына тоткарлап торалар микән әйберне. Тик бар бит пенсионерлар, бар мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр, бар бөек ватан сугыш ветераннары, шуны авыр халәттә яшәүчеләр, начар халәттә яшәүчеләр. Нигә билгеле бер шәһәрләрдә, белмим, районнарда шушы кешеләрне контрольгә алып булсын ул бер 5-6 кеше әйме елга 5-6 кеше булсын, дәүләт аңа ярдәм итәргә мөмкинлек бар, меценатлар бар, күпме олигархлар бар. Бүлеп бирегез олигархлар бераз гына, ясагыз, булышыгыз. Аларның бит кичкенәдән дә күңеле була. Әле кичә бер видео карадым, онамда бер апайың кыяр помидор сатып ята, тызланган банкалар белән, ничә 20 банкасы бардыр инде. Бер банка 100 сум да инде, кайсыдыр 200 сум барга, 15-20 банкасы. Бер егет килде да инде 2000-гә бөтен әйберен сатып алып китте һәм таратты. Апайның йөзендәге менә нурларны күрсәң, видеода гына булса да ул нурлар сизелә. Менә кешенең бер нурланып алуы ул савап булып бара. Ул алга таба эшләргә стимул бирә. Менә шушындай кичкенә кыйпылчыклардан инде тормышта миллионнар, миллиардлар эшләгән кешеләр. Аңлыйм, ул бөтенесе дә авыр хезмәт белән тупланган. Ул ничә төннәр буе йокысыз эшләнгән хезмәт. Бәлкем үзенең тормышының гүзәл моментлары, мизгелләреннән ваз кичкәндер, шушы әйбергә менеп җитер өчен, анысы да аңлашыла. Тик
Бұл сен мәрхәмәтлі. Әзгене болса да, менә шушы кешеләргә ярдәм итеп ал. Елга бір кішкене генә ярдәмеңне күрсәт. Сиңа өстән киләчәк, тагы да күбрәк киләчәк. Менә шушындый җитешсезлекләр гаять күп. Вакыт тиякләр инде аларны хәзер бөтенесен дә әйтеп бетереп булмый. Менә кара, менә закон чыгачак. Банк акча салабыз бит инде. Процентлар арсын өчен. Хәзер шушы арткан процентлардан 13% салым алып калачаклар. Менә нәрсә инде бу? Бу бит инде халыктан көлү. Бу көлүнең тиге ягы уже мыскыл итү. Банкка кеше акча салмаячак инде. Андан соң әйтәчәкләр, менә банкка кеше акча салмый, кеше акчаны үзләрендә саклап тотачак. Әйдәгез бер салым уйлап табабыз. Өйдә акча сакларга ярамый. Өйдә акча саклаучыларга салым 13%. Менә кешене сагалар. Нәбой бер битсен. Рөстәм Нургалиевич белән күрешсәң аңа нәрсә дип әйтер идең? Минем гомумән алганда бер хыялым, ул минем күптән хыялым, синең шикелле Рөстәм Нургалиевич белән 1-2 сәгать сөйләшеп утырасы килә, төрле темаларга. Без түрәләрне сүгәбез әлбәттә. Менә түрәләр булай әйттеләр, түрәләр тигел әйтә, менә бу губернатор булай әйткән, бу президент булай әйткән, премьер-министр шундый закон чыгарган. Biz аларның асылларын белеп бетермибез. Гаепләү җиңел, бик җиңел әйбер. Тик асылны төшенә башласаң, һәрбер эшләнгән эшнең, һәрбер кылган гамәлнең никадәр катлаулы башкарылганлыгын аңлаганнан соң, синең зарлануларың, синең гаепләүләрең урынсыз икәнлеген аңлый башлыйсың. Минем дә күп очракта шулай булганы бар. Гаепле булгалады, элегрәк гаепле идем, бик күп гаепле идем. Менә булай, бу тегеләй. Аннан соң ничек тормыш шулай китерде? Шушы өлкәдәге эшләүчеләр белән аралашып, китеп, ул сөйли башлый, менә монда булай әйтә, моны булай әйтер өчен менә монда барга кирәк. Моны эшләр өчен тегеннән алып кайтырга кирәк, аны алып кайтыр өчен менә монда барып, моны белешергә кирәк. Шуның кадәр катлаулы икәнлеген аңлыйсың. Хәмиләп калсаң, кара. Бу бәя бит моңа, шу бәя. Бу күпме чыгым, күпме вакыт сарыф ителгән. Мин шуны әле тәнкыйтьләп торам. Кыйбат дип. Мәсәлән, яки бу бер дөрес эшләнмәгән дип. Аның максаты бар икән бит, аның юнәлеше бар икән, аның нидер бер төбе бар икән. Нигезе бар икәнлеген аңлап куясың. Менә соң үзеңнең дөрестән дә теге гаепләүләреңнең урынсыз икәнлеген һәм синең гаепләүнең зур хата икәнлеген үзең аңлыйсың. Менә шушы белән 1-2 тапкыр очрашканнан соң мин хәзер бер күренешкә дә аермачык, менә булар шундый, булар мондый дип, алар хайван, алар дөрес эшләмиләр дип әйтә алмыйм. Аның да һәрбер гамәлнең үзенең җае бар, һәрбер гамәлнең үзенең чалбыры бар. Ләкин аны бик нык сорыйсың килгән бер сорау бармы? Бик нык сорыйсың килгән бер сорау. Менә хәзер анык кына әйтә алмыйм. Хәзер сорау бирер, менә бит студиядан чыгып киткәч икенчесе барлыкка килергә мөмкин. Тагы да мөһимрәге. Минем хәтер кыскарак. Тавыкныкы кебек. Безнең шундый традиция бар, алданрак килгән кунак, киләсе кунакка сорау биреп калдыра. Синнән алда бездә Гөлия Вәлиәхмәтова иде. Һәм ул шундыйрак сорау биреп калдырды. Яңа елга бик нык теләгән, ләкин чынга ашмаган хыял. Яңа елга бик нык теләгән, ләкин чынга ашмаган хыял. Кичкенә вакытта, бәлки менә ничектер менә хәзер теге томанлы рәвештә генә истә, кичкенә вакытта булгандыр инде ул. Нидер бер уенчык теләгән, менә хәзер ни нәрсә теләгәнемне дә хәтерләмим. Нидер бер уенчык теләдем инде яңа елга Кыш бабайдан. Тик Кыш бабай аны алып килмәде. Һәм еллар узгач кына мин аны аңладым. Ул вакытта әтиләрнең, әниләрнең мөмкинлекләре дә булмаган инде ул уенчыкны алырга. Без аңка телевизордан күргәнбездер инде, бәлки робот булгандыр инде, бәлки теге радио пульт белән идарә итә торган машина булгандыр. Әтиләрнең, әниләрнең укытучы буларак хезмәт хаклары югары түгел иде. Һәм аларның мөмкинлекләре булмаган инде үсә төшкәч кенә аңладым. Бәлки ул вакытта үкенгәнмендер, бәлки ул вакытта ачуда чыккандыр, бит үкен түгел инде, ачу чыккандыр, кырылганмындыр. Тик еллар узган саен шунысын аңлый башлыйсың. Совет чорының нинди авыр чор булганлыгын, СССР таркалганнан соң анда бит талон системасы, хезмәт хаклары юк, товарлата бирәләр. Кайда акча булсын инде анда. Бәлки менә шушы вакыттыр инде, бала чактагы берәр хатирәдер. Булай
Мен һәр вакыт бәйрәмдә ниндидер бер материаль әйбер сорағаным юк. Мин сорыйм җан тынычлыгы һәм сәламәтлек. Менә бу ике төшенчә булганда син бөтен әйбергә эшли аласың. Һәм эш булып торсын дим инде мин. Эш булып торсын, чөнки эшләргә эш булганда нәрсәгәдер омтылу бар, стимул бар. Каядыр теге вакытыңны сарыф итәсең, бүлеп бирәсең, шөгыльләнәсең, кемгәдер рәхәт китерәсең, ләззәт китерәсең, һәм шуның белән үзеңә дә рәхәт ясыйсың. Һәм синнән киләсе кунакка сорау. Киләсе кунакка сорау. Так, әгәр дә киләсе килгән кунак дөньядагы танылган, тик безнең арабызда булмаган шәхесләрнең берәрсен кире кайтару мөмкинлегенә ия булса, Эйнштейн, Сталин, Ленин, без бакыйлыкка күчкән шәхесләрнең әйбет язучылар, mesela Пушкин, Тукай кемне кайтарыр иде икән? Һәм ни өчен? Шәп сорау. Шәп. Һәм блиц сораштыру. Аха. Тиз-тиз. 3 сәгать иттеме инде безнең? Тиз-тиз җавап бирәбез. Үз-үзең белән сөйләшергә яратасыңмы? Әлбәттә. Әбри өчен кем авторитет һәм нигә? Укытучылар. Укытучылар һәм әтияни. Чөнки нәкъ менә әлеге кешеләр безгә төпле белем бирделәр. Безне дөрес юлдан барырга юнәлтеп җибәрделәр. Нәрсә сез бер көндә тора алмыйсыз? Караватсыз. Караваттан тора булмый, караваттан тормыйча ничек торасың инде, нәрсәсез? Татар эстрадасына нәрсә җитми? Татар эстрадасына эстетика җитми, зәвык җитми. Һәм контроль җитми. Җир йөзендә ничә материк? Җир йөзендә 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ого, исемнәрен санап әйтә аласыңмы? Көньяк Америка, Евразия, Африка, Австралия, Антарктида. Ого. 15 яшьлек әбригә нинди киңәш бирер идең? Биткоин алырга мөмкинлегең булса, син харшын биткоин алып кой. Биткоин чыгуга биткоин алып кой. Укынасың алмагыңа? Беләсеңме, укырам да чыккан вакытында мен яңалыгын укыдым. Яңа криптовалюта чыкты. 59 тиен бер биткоин дип, 59 тиен дип укыган вакытымны хәтерлим. Син шуны беләсеңме? Хәзер ул 4 миллион ярым тора. Бер биткоин. Мен әйтәм 1000 сумга ничә биткоин алып куйган булсам шунда, әйме? Хәзер монда синең белән сөйләшеп утырмаганда булыр иде. Хәзер Мальдив утрауларында яткан булыр иде. Яр ялмаганың әле. Алла саклаган инде, Алла саклаган. Сөйләшмәгән булыр. Сәхнәгә исерек килешмәгәнең бармы? Юк. Никогда. Туйларда ничә тапкыр киләләр. Әйдә җибәр тәнәфестә, әйдә җибәр. Юк, безнең мәҗлесләрдә эшләгән вакытта коры закон, сәхнәдә эшләгән вакытта коры закон. Бер кайчан да синең яныңа теләсә кайсы вакытта сәхнәдәме, залдамы кеше килергә мөмкин. Һәм шыбыртты. Кара әле бер сүзем бар дип килергә мөмкин синең яныңа. Һәм шушы дистанциядә синең авызда алкоголь исе ул кунакка бәрелә икән. Ихтыярсыздан әлеге кешене автомат рәвештә бу кешенең сиңа карата мөнәсәбәте кискен үзгәрәчәк, төшәчәк. Шуңа күрә бу әйберне гомумән алганда бер артистка да кулланырга киңәш итмим. Концерт биттеме, син каршын, туй биттеме, пожалуйста. Хәт шуны лыкынганчы эш, кусканчы эш әйбәт. Шуны 6 көн авырып ят, 7нче көнгә тагын туйга чыгып кит. Пожалуйста, тик эшләгән вакытта бер кайчан да кулланырга ярамый. Нинди 3 начар гадәтеңнән кутыласың килә? Ялкаулык. Үтә дә ялкаулык. Һәм чыдап булмаслык ялкаулык. Моның хәтле эшләр кешегә ялкау дип әйтеп буламы? Ялкау, мин бик ялкау, мин үземне кай вакыт кулга ала алмыйча интегәм. Һәм любой поисковиктан эзләгән соңгы сорау запрос телефонда. Соңгы запрос. Әйе, карыйбыз. Бүген нәрсә эзләдем икән мин? Любой, Google-мы, Яндекс-мы, тагын нәрсә монда. Әгәр дә менә кино, теге поиск кино фильмнарны эзләүне читтә калдырсам, как пишется что ли дип эзләгәнмен. Что ли аерымы кушылыпмы, сызыгашамы дип? Сызыгашамы дип, мен шуны эзләгәнмен. Ничек языласың? Сызыгаша. Ага, всё, истә калдырдык. То, ли, либо сызыгаша языла. Һәм Бу монда телефондагы браузер. Өйдәге браузерда нәрсә эзләдем? Хәзер искә төшерәм. Ирланд флейтасының 3D моделен эзләп утырдым. Чыгартырга.
Алла скучно. Неге? Мында кішелен дейбілер күткендер енді ха. Бұл деп язылған іште шығады. Жоқ, анысы қатын болмағанда. Инкогнито деп кіріп. Анысы бүтінлей екінші бір аузадан. Ең яратқан мәзәгіні ақырдан. Ең яратқан мәзәк. Мен аны біттін жерде сөйлем. Мен яратып сөйлем. Мен нәрсеге де әр уақыт менің көңілімді көтере тұрған. Мысалы, ашағанда да қай вақыт еске түсіріп сөйлейміз қатын білән. Мәші. Бұл мәші, нежек деп айтым екен, гурман мәші, тәмлей бірлер ғана ашап иеленген мәші бұл еме. Вискуслар, китикетлар еме. Қазір маған тұтада хужабикасы қарабыдай салып қоя. Мәші келер әтігіні. Фу, қарабыдай деді бұрылып кетіп бара. Күн бойы маған ашарға салмайлар. Қазір беті екінші күнні шошуы қарабыдай шошында салып тұра мәші келері. Фу, кешегі қарабыдай дейін бұрылып кетіп бара. 2 күн бойы ашамаған бетінде мәші, 3-ші күнді қазір аш қалғанда бағыр келе мұны ашатмағандар. Атығында шулы қарабыдай бетінде мәші келеді. Вау, қарабыдай деп айтады. Шоғыр келе, қарабыдай пішіргеннен соң қарабыдай, вау, қарабыдай деп шығарамыз үйді. Хам бағаларға сөйлей тұрған бір мәзәгім бар еме, яратқан мәзәгім. Қысқа мәзәгім. 3 помидор барады. Семізлер, бүртіргеннер, бірін қып-қызылар, ұрам бойлап бара, арттағысы бірісі бұрылып қарағына, машина келіп, қоям, деп еттілерді. Мына шушы матур мезгілде біз сіздің білен бүгін саубалашабыз. Бүгін Ғаділ әңгіме студиясында қонақта. Кім кіде болмады енді бүгін? Ғади бір ауыл баласы, юморист, жырлаушы дейдік. Жыршы демелі мен. Жыршы, паразист, юмор ұстасы, шиғырлар, күйлер авторы Әбри Хабриев еді. Зор рахмат шақырғаныңа, мұндай бұшанып сөйләшулеріні мен өзімді яратам. Әр уақыт тәкмәзі сөйләп беру дегеніне сөстігі бітті. Кішінің ішкі дүниясында жеткіру, ашықлау керектір. Чөнки біз әр біріміз қойда ғана ішлеу бізге қарамастан, кім ғана болу бізге қарамастан, артист ме біз, яңғын сөндіруші ме, түзуші ме біз, ритіп ябыштырушым, яки башқа компанияларда, башқа өлкәдә эшләүче кешеме иң мөһиме, иң беренче чиратта без кеше, без адәм баласы һәм үзебезнең издержки профессии дип әйтәләр бит инде, һөнәрләребезнең үзебезгә йогынты ясавыннан тыш без иң мөһиме кеше булып калырга тиеш, кеше чыгарылашырга тиеш һәм әлеге кеше булып калуның иң төп сөре ул булса гадилек. Әлеге гадилекне югалтмаска иде. Әлеге гадилекне һәр бер кешегә дә гомернең соңгы көненә кадәр саклап калырга насыйп булсын һәм инде сез күкләргә менеп киткәч, дигәндә мәгәнче этажга менеп утыргач, бит, сират күпер каршына басып торганда, яки анда җәннәткә эләгәсезме, тамакка эләгәсезме, анысы инде безгә билгесез. Иң мөһиме шушы якты дөньядан китеп барганнан соң сезнең турыда шәп кеше иде бу. Кызганыч, югалттык дигән сүзләр әйтергә насыйп булсын.